Безге посольство һәм Россотрудничество бик каты булыша актык елларны, чөнки алар безне сынаттылар, эшләребезне күрделәр, аңладылар. Без нәрсәдер татарлар нәрсәдер оештыра алалар икәнлеккә ышандылар хәзер. Шуңа күрә менә актык зур эшебез ноябрь аенда узды. Татар милли көне булды. Анда без выставкалар ясадык. 5 елек чәй эчтек, 500 эчпочмак ашап беттек, 2 этажда выставка ясадык. Шулай итеп зур гына концерт оештырганда урыннар юк иде утырырга залда. Сабантуй турында әйтмәймен дә, сез монда берегез дә юк кайсы әйтер. Мин дә 25 ел подряд Сабантуй үткәргәнем. Басыгыз кем 25 ел подряд Сабантуй үткәргән? Да. Басырсың, вот Ульяна бар. Шырпыны паталоны туратканда, біз менә Ульяновский белән бергә шундый Сабантуйлар. Минем бер сорагым бар, инде 3 ел подряд. Менә без бөтенебез дә мактанып утрабыз, отчитывать, әйбәт, бер проблема да юк. Бик зур рахмәт Ринат Зиннурович, что бер критика да юк. Bütün проблемалар да юк. Значит, исполкомыбыз әйбәт эшләй. Мин согласен. Зачем проблемаларны вытаскивать, булмагач? А минем предложение, менә бу эшне бизнесменлар булмаса, аларның акчасы булмаса, бер эштә булмасы. Мин гел рахмәт укыймын Камил Әлимович Аблязовка. Әйбәтме ул, аламамы? Без аңа гел әйтәбез. Эшлә, Камил Әлимович, бае, но 40-ын безгә онытма бирергә. Жылына 4,5 миллион акчасын безгә тратить. Надзинур предложение урышайтам. Надо учредить специальную награду лучшим бизнесменам, меценатам, спонсорам и исемләрен даже, бля, сезнең музеегызда не хәтле урын стенада. И алтын хәрефләр белән аларның исемләрен кирәк жадырга. Алар достойны. Рахмәт. Инвестиционный проект юнәлешендә алып барырга нефтиләшәләр икән, димәк алар үсеп киткәннәр. Шуннан да акчалары бар. Аларны инде нидәндер бер татар тормышына өлеш керткәннәр өчен аерым бер билгеләр белән билгеләргә вакыт җиткән. Медаль да ясар. Шундый фикерләр эшне башлап җибәргән Башкортстан территориясе буенча беренче авыл тарафын язуны. Берәсе бик катлаулы регион. Анда татар башкорт авыллары кайвакытта урта. Кемнән кем икәнлеге булмый. Әмма ул эшне башлап җибәрер өчен 1 елга ким дигәндә 6 миллион сум акча кирәк. Башка төбәкләр буенча эшләү өчен акчалар кирәк булачак. Шуңа күрә хәзер без конгресста уйлыйбыз. Бәлки алга таба biz эшли башлаган программа, татарларның милли аңын саклау программасын дәвам итү йөзеннән авыллар тарихында шул программа кертергә һәм шул нигезендә эшләргә. Bütün dünyada Tatar яшьләре берничә юнәлештән бара. Мин аларны менә әйтеп үтәм. Ул татар яшьләренә килештереп әйтсәк, ул яңа татар брендлары булдыру, белем алу юнәлеше, белем алу яисә белем бирү юнәлеше, иҗат, моның эченә дизайн, сәнгать һәм башка өлкәләр керә, һәм интернет. Менә бу 4 юнәлеш: интернет, иҗат, белем алу һәм яңа татар брендларын булдыру. Менә бу 4 юнәлештә әгәр дә татар оешмасы, яшьләр оешмасы эшләми икән, эффектив дип әйтеп булмый. Татар оешмасы социаль лифт буларак эшләргә тиеш. Яшьләргә гел дә волонтер булып йөреп булмый. Алар алай озак сезнең арада йөрмәячәк һәм киләчәктә сезгә алмаш булмаячак. Шуңа күрә яшьләрне менә социаль лифт дип әйтик, ул нәрсә дигән сүз? Төбәк дәрәҗәсендә иҗтимагый оешмалар бар. Шуларга кертергә кирәк яшьләрне. Эшкуарлар аларны мәсәлән үзләренә эшкә җәлеп итәргә мөмкинләр. Моңа да халыкара тәҗрибәсе бар. Киләчәктә шулай күбәйсен. Bir gene minut tınışlanıp, eğer de mine biz burayı oturağız iken söyleşip komanda tınışlanıp, elbetler gene tınla fikirleşip giti gelir. Söz hatın kız uyuşmaları turunda var. Mine hazır bu vakitte hatın kız uyuşmaları bütünüsü bizden şiit illerde Tataristan'da hem regionlarda 216. 216. Hem
Бик нык яхшы эшли дип аталган регионнарда да хатын-кыз оешмалары булмаган оешмалар әле безнең байтак кына.